Тапшыруны татар телен саклау мәсьәләсеннән башлыйбыз. Без күп очракта Казанны татарның ватаны дип әйтергә яратабыз. Ә сезнең уйланганыгыз бармы? Казан ул татар каласымы, әллә Россиянең башка шәһәрләреннән аерылмаган бер урынмы? Дөрес, аның үз йөзе, үз архитектурасы бар, ләкин 500 меңнән артык татар яши торган чын татар башкаласы дип әйтергә аны тел әйләнмәй. Ни өчен? Менә Бауман урамын карагыз. Илмә такталарның барысы да диярлек рус телендә. Монда татар игъланнарын, җырларын да ишетәм димә. Шунысы гына күңелне җылыта. Әлеге проблеманы бу атнада җәмәгатьчелек түгел, ә дәүләт үзе күтәрде. Хөкүмәт дәүләт телләре турындагы законның үтәлешен тикшерде. Ни өчен закон була торып та ул һаман эшләмәй? Безнең беренче репортаж. Казандагы юл күрсәткечләре. Бу чыннан да Татарстан башкаласымы дигән сорау туа. Русча, инглизчә бар, татарчасы гына юк. Моңа ризасызлык белдереп, халык контролендә дә гаризалар шактый җыелган. Казандагы юл күрсәткечләре шәһәр хакимияте карамагында. Гаип булудамы, хикмәт, башка сәбәп бармы? Түрәләр бу темага безнең белән аралашып тормады. Сорауларга язма җавап килде. Җайлы бит, хатка өстәмә сорау биреп булмый. Россиянең бердәм юл хәрәкәте кагыйдәләре булдырылган. Шунлыктан Казанның юл кырыендагы мәгълүмати билгеләр катгый рәвештә ГОСТка туры китереп эшләнә. Түрәләр федераль стандартка нигезләнә. Алабуга, Лениногорский, Спас районнарында тагын да начаррак хәл. Очень больно, когда на бюджетные деньги мы нарушаем наш закон. Мондай хәл кайда гына юк. Әйтик, Казан хастаханәләрендә бу сугыш ветераннары госпитале белән берләштерелгән 16-нчы хастаханә, ләкин татар теленең монда исе дә килми. Казан федераль университеты татар телен укытуны киметү генә түгел, монда да илмә такталар урыс телендә. Гәрчә Татарстан бюджетыннан да уку йортына акча тама. Инде сәүдәгә килик. Федераль сәүдә челтәр кибетләрендә телгә мөнәсәбәт төрлечә. Менә яңа ачылган перекресток. Монда продукцияләрнең төрләрен аңлаткан язмалар ике телдә. Ә менә Казанда инде күптән эшли торган Оби кибете. Татар телле сатып алучылар монда буарлык районнардан күпләп киләләр. Тик туган телдә товар белән таныша алмыйлар. Хәер, бары бер урында гына ике дәүләт телендә язуны очраттык. Икедә дә татар теле очрауган. Тик бераз кимәгән сыман. Далеко ходить не надо, вон по Бауману пройдите, я каждое утро иду. Там есть процентов, может быть, 10 вывесок на татарском языке. Бауман чыннан да мөхите белән урысныкы булып чыкты. Сирәк кенә татарча язулар очрый, ләкин күп җирдә хәтта сувенирларны да татарча язмыйлар. Моңа кем гаепле? Административная ответственность за невыполнение закона о двуязычии. Почему администрация городов и районов не использует этот инструмент? Я просто не понимаю, почему мы об этом каждый раз должны говорить. Если глава администрации, надо начинать с них спрашивать по полной программе, Асылгаевич. Илмә такталар буенча баксан, Казан хакимияте бөтен җаваплылыкны эшмәкәрләргә кайтарып калдыра. Мәгълүмати конструкцияләрдә Татарстанның ике дәүләт телендә язуны контрольдә тоту җирле үзидарә вәкаләтенә керми. Эш кануннарының җитмәвендә түгел, ә мөнәсәбәттә. Бу кануннарның дәүләт теленең кулланылышы эшләнмәсә дә ярый дигән ышанычта ул. Килгән кешеләр рус шәһәре дип китәләр. Бу хосусый оешмалар белән эшләү дөрес куелмаган, системага салынмаган. Ниндидер үзәк ачыла икән, аны инде төзелеш булган вакытта, проект ясаган вакытта инде ике телдә, кирәк икән өченче инглиз телендә дә мәгълүмат булырга тиеш дигәнне аңлатып, анда инде имзалап, бар эшне дә башкарырга тиешләр дип саныйм мин. Татар телен ЗАГС таныклыкларында түрәләргә язмача татарча мөрәҗәгать итеп шул телдә җавап алганда гына күрергә мөмкин. Бу хөкүмәт киңәшмәсендә әйтелгән фикер. Шулай ук туристлар өчен илмә такталарда да бүген 3 телдә язырга тырышалар, ләкин монда да җитешсезлекләр күп. Туристик карта тактасы бер телдә. Шиһабеддин Мәрҗани яшәгән йортта да бүген илмә такта бары урыс телендә генә эленеп тора. Һәм әлегә һәр проблеманың авторы бар, чөнки һәр оешмада җаваплы түрә билгеле. Телгә мөнәсәбәтне министрлар һәм хөкүмәт оешмалары җитәкчеләреннән дә белергә була. Татар телен ни дәрәҗәдә куллануын безгә биргән интервьюларыннан карап бәяли. Авыл хуҗалыгы министры Марат Әхмәтов, социаль яклау министры Илмира Зарипова, финанс министры Радик Гайзатуллин, мәгариф министры Рафис Бурханов, Татарстан президент аппараты җитәкчесе Әсгать Сафаров, вице-премьер Васил Шайхразиев, юстиция министры Рөстәм Заһидуллин белән бернинди кыенлыкларсыз татарча әңгәмә корырга була. Экология министры Александр Шадриков та үзе чуаш милләтеннән икенче дәүләт телендә иркен аралаша. Бәйин көнне без очраштык Уйдурасыл компания белән. Без понимание бездә бар.
Мәдәният министры Ирада Юпова, иqtisad министры Фәрид Габдулганиев, яшьләр министры Дамир Фаттахов әзерлексез рәвештә татарча интервью бирмәскә тырыша. Ә менә беренче вице-премьер Рөстәм Нигъмәтуллин, вице-премьер Ләйлә Фазлыева, сәнәгать һәм сәүдә министры Альберт Кәримов, элемтә министры Роман Шәйхетдинов, төзелеш министры Ирек Файзуллин, транспорт министры Ленар Сафин шактый эшләүләренә карамастан журналистларның соравына татарча җавап бирми. Бу исәпкә яңа җитәкчеләрдән сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков та керә. Инвестиция үсеше агентлыгы җитәкчесе Талия Миңнуллина инглиз телен су кебек эчсә дә, татар телен инвестиция җәлеп итә алучы тел итеп күрми ахрысы. Аның янына ЮХИДИ дәрәсе башлыгы Ленар Габдрахмановны да кертергә кирәк. Хәзер бу идарә гомумән интервьюларда татар телен инкар итүчеләрдән. Күптән түгел монополиягә каршы идарәсен җитәкли башлаган Айрат Шафигуллин да Дәүләт торак фондына килгән Марат Зарипов та татар телен онытмаганнардыр дигән өмет бар. Һәр хәлдә яңа вазифада алар авызыннан әле татарча чыгыш ишетелгәне юк. Зур чиновник татарча сөйләшә алмый икән, димәк, ул үз эшеннән китәргә тиеш. Шулай булырга тиеш, минемчә. Безнең бит милли республика. Бу анары ул көчләп түгел, бу бик табигый нәрсә булырга тиеш. Нәтиҗәдә Татарстан хөкүмәтендәге 34 җитәкченең 3тән бере генә татарчаны үз эшендә куллана, журналистлар аша халыкка 2 дәүләт телендә хезмәт күрсәтә ала. Хөкүмәт хәзер шәһәр районнарны тикшереп торачак, ай сайын хисап тотачаклар. И мы переходим, так скажем, в ручную систему управления. Другого варианта мы пока не видим. Тик тикшерәләр дип бу атнада әле бер районда да элмә такта алыштырырга тотынмадылар. Айза Шаймарданов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.